Анын түп башы менен ушул тоюп аталган мейли өзүндө чыгарып алган эми. Басып барышы дейми? Кем мен татар болмагач деп алынган дейинди бул стратегиянын стратегиянын түп юнелиштери менә шушы слайдларда күрсәтелгән кадрлар буенча күренеп барачак. Мин һәрберсен укып барыймы, әллә сөйләгән арада сез үзегез укып аласызмы? Стратегия берләшү һәм уртак үсеш юлы халкында күз аллау булдыра. Монда инде менә әйткәнемчә сүзнең башында без 10 миллионга якын татар монда үзебезнең төбәктә Татарстанда гына түгел, Россия һәм чит илләрендә берләштерү төп максаты менә шушы халыкларны, халкыбызны, милләтебездә татар милләтендә булган халыкларны берләштерү, аралаштыру, ниндидер үзара элемтә булдыру. Бу менә игътибар итсәгез, безнең президентыбызның юлламасында тагын бу әйберләрне сез аны алга таба барган саен, кадрлар саен үзегездә исәп күрәсезсез инде бар һәм менә соңгы безнең район совет сессиясе булып үтте. Президентыбыз катнаштыру итүдә кемнәр анда булды? Катнаштылар. Район хакимияте башлыгы куйган максатларда да 2019 елда бу өлкәдә булган моментлар чагылышта бар. Чөнки стратегия ул бер төрле тел дигәнгә генә бәйләнеп калмый, чөнки милләт буларак аның гореф-гадәте дә, аның яшәү рәвеше дә, культурасы, мәгарифе, мәдәнияте, эш алымы, гореф-гадәтләре дә бар. Барысы да шушы стратегик юнәлештә килеп керәләр инде. Монда тартыла һәр кеше иҗтимагый хәрәкәтләр, хакимият органнары, бизнес хәрәкәте шулай барысы да гомумән алганда безнең яшәү рәвешендә булган бөтен төр тармаклар да шушы эшчәнлеккә керәләр инде. Аны байтак таяну нукталарын үсеш стратегиясының нигезе буларак татарларның бөек тарихы бүгенге ышанычлы үсеш юлы. Бу инде сүздә юк, нигезе буларак тарихка таянып эш алып барыла торган барлыгы турында телгә алына, җирле тарих, мәдәни үзенчәлекләрне саклап бердәм татар халкы диелгән пункты, мисал өчен татарлар бүле әйтәбез бит инде татар дип сөйләсәк тә бар мишәре, бар керәшене, бар чиста татары, аның әле татар дигәчтә безнең менә бу төньяк зоналарга бүленә башлагачта, әтнә бер төрле сөйли, арча бер төрле сөйли, балтач бер төрле сөйләм телләре белән нинди генә булмасын, үзенә күрә телгә бәйле һәм аның гореф-гадәтләренә бәйле үзенчәлек моментлары бар. Менә шушыларның барысында теге ул болай түгел дип төшереп калдырып түгел, киресенчә һәр барчасын исәпкә алып эшләү турында сүз бара инде. Шуның дәвамы бар инде бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстандагы милли мәсьәләләрне шишәрлек дәүләт структуралары, татарлар яши торган төбәкләрдә тормышны өйрәнү, мониторинг белән булар барысы да шушы таяну ноктасы итеп алына үсеш стратегиясында инде. Бердәмлектә безнең көчле инде Татарстанның югары мәдәният һәм милли мәдәни традицияләр нигездә барлык татарларны берләштерүе. Менә алдан да әйтеп киттем инде, кабатлау кирәк түгел, төп максаты татар халкын берләштерү һәм аның ничек итеп ул турыда сүз бара. Дәүләт органнары, муниципаль берәмлекләр, гражданлык институтлары, мисал өчен сезнең өйдә иҗтимагый оешмаларда максатчан эшләү. Аның бер мисалы булып, бүгенге көндә безнең сезнең белән очрашып сөйләшү әйтергә кирәк инде. Милли мәсьәләләрне чишүдә башка милләтләр белән бердәм булу. Бездә инде ул артык чагылыш тапмаса да, без чисто татар районларына барабыз бит, Сабыр районы, күршеләргә Ташта, Арчада, Күкбарада, төрле милләт вәкилләре белән бергә иңгә куеп яшибез. Бездә дә инде хәзер арта башлады, чөнки чит төбәкләрдән халык кайтып урнаша, район зурая киңәя ди.
millette sany arta, milletler türlü. Tatar degen mozun gana algaçtırıp tügül, birgeleşip, aralaşıp yaşaw, dostana bulup burada söz var ayni. Algada var. Tatarның үз ағын өстіру, түп тармақлар бұл енді. Татар тұрмышын үйістіру, бұл енді нендегені юнәлішті болуына қарамастан, ғылмән біздің яшау рәуіші еліктен бұрынғыдан келген ғырып ғадаттарға тайырып, һәм бүгінгі күнде заман тәләпләренә туры китереп, ләкин элеккегесендә онытмыйча, бүгенгесендә бергә ялгап, шуны үйістіру турында söz var aynı. Çünkü biz biliriz bile hadegene misallardan özümüzü okugandan tarih kitaplarından çıkıp aytабыз енді бұрынғы община стройында yaşaw rәвешен деп булганда һәм алар үзләрен ничек тотканнар, әйтик, феодализм чорында, социализм чорында һәм бүгенге көндә менә yaşaw rәвеше һәм гомумән сәясәт ничек булган. Һаман biz алга таба үсеш прогресс барган саен кешедә җәмгыятьтә үзгәрә бара, ләкин менә шушы үсеш дәврендә biz инде үзебезнең татарлыкны онытмыйча һәм югалтмыйча эшләү турында, яшәү турында сүз бара инде. Сүздә буларның нигезләрендә мәгариф, мәдәният, мәгълүмати мөхит ята инде. Монда бер тукталыш ясыйгыз мәгарифтә. Мәгарифне суйлар битердә бит. Юк бу татар мәгарифе. Ne? Былтыргы елдан башлап уже yok. Dokun şahına. Taşa okut bilen. Dokun şahına. Taşa okut bilen mi? Ya, masum. Ondan sonra gelecekte ne bu megarifne alga edecek kişilerde bulmayacak. Tatar hani ulip bara bitti hazır. Kandidatskilarını doktorskaya yaklayamıyorsun aymen. Tatar megarife bilen hem feni bilen söylenecek kişilerde kalmayacak. Nerede bu? Bu tufta bu. Bunun tıbaya çıkmışa bulmayı. Ondan sonra o 50 yıl haddi biz her 2 yıl içinde Tatar'ın adı ettiler. 20 yıl içinde Tatar'ı Remel'den çıkıp kalacak bu tırlayın. 20 yıldan dediler. Müzik projem bana 50 kimler etmeyi de itibarı ücretlerin yılsı bul değil mi? Şunda yankıladı bu fikir. Birden de 50 yılga 50 kaya bulmayacak birge kucaklaştırdık. Mezayet gibi ya işe güle ya patça güle ya. Yemin öyle. Yemin bana bu megarif ne? Bugünden yok. Keskin halk hareket. 2019 yılda yok. Anlaşıldı. 1 sentyabrda bizim cüzde başlanış kılıçlar gül tutacağına okuratıyız.